Первый рюкзачок вручаем Роберту. Смотри, у тебя с футбольным мячом. Сладкий подарок тебе и значок. Зейнформ уйышмасы жетекчиси Гүлнара Фияфанова хезмәткәрләрнең беренче сыйныфка баручы балаларына бүләкләр тапшыра. Быел Татмедиа бүләгенә 3 бала лаек булды. Мәктәп портфеле белән булачак укучыларга татлы ризыклар һәм Татмедиа логотипы төшерелгән значок та бирелде. Для того, чтобы поддержать праздничное настроение, подготовиться к школе, Татмедиа выделяет нам средства для того, чтобы приобрели рюкзаки для наших первоклассников. И вот в торжественной обстановке, в присутствии всего нашего коллектива, мы вручаем эти рюкзаки и желаем им хороших отметок и всего самого наилучшего. Матур портфельләр алучы балаларның сөенечтән йөзләре балкый, һәркайсы тырышып укырга, тәртипле булырга сүз бирде. Я буду хорошо учиться, и у меня будет много друзей. Я буду брать пример своего брата. Он учится на 5, и у меня тоже будут 5. Мне сегодня подарили рюкзак. Я буду в нем носить тетрадки, карандаши, ручки и 5. Зейнформ оешмасында бүләкләү чарасы соңгы елларда күркәм традициягә әверелде. Балаларның гына түгел, биредә эшләүче әти-әниләрнең дә күңеле булды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.